Гает көннәрендә күркәм гадәт буенча Татарстанда хәйрия чаралар уза. Корбан бәйрәменең икенче көне Диния нәзарәтенең мохтаҗларны ашат хәйрия акциясе белән дәвам итте. Аз керемле гаиләләрне корбан ите белән тәэмин итүгә юнәлтелгән әлеге чара кысаларында Гает күчтәнәче мөфтиятның Зәкат хәйрия фонды тарафыннан таратылды. Тулырак киләсе язмада. Корбан сарыкларының ите бер көн эчендә 760 мохтаҗга, 182 гаиләгә таратылды, ә 3 көнгә 1742 аз керемле гаиләне тәэмин итә. Гает күчтәнәче 12 социаль оешма, забота мөмкинлеге чикләнгән балаларның ата-аналары җәмгыяте, Вавилова исемендәге Казан хосписы, Яшелүзәннең психоневрологик диспансеры, акыл үсешендә тайпылышлары булган балалар өчен 1 номерлы мәктәп-интернат, шулай ук 10 уку йорты һәм 11 төзәтү колониясе алды. 1000 кешедән торган, 1000 гаиләдән торган даими база бар. Мохтаҗларыбызның базасы. Бу исемлек һәр даим алышынып, үзгәреп тора инде. Кемнеңдер хәле яхшыра, ул исемлектән чыга. Яңалар истәлеп бара. Әлбәттә, безгә бер телефон номеры буенча шалтыратып мөрәҗәгать итәләр. Мохтаҗлар да, шул вакытта ярдәм итәргә теләүче хәйриячеләр дә. Имамнарыбыз ашада күп кеше безнең фондка мөрәҗәгать итә. Республикабызда белгәнчә 1000 имам бар. Һәр берсе дә урыннарда безнең вәкил булып санала һәм һәр берсе аша безнең белән элемтәгә чыгу мөмкин. Без Казан шәһәре Тукай урамы 89-нчы йортта урнаштык. 225-33-22 телефон номеры буенча шалтыратып, барлык сорауларга җавап алырга мөмкин. Барлыгы Диния нәзарәте быел Корбан бәйрәме уңаеннан мохтаҗларга, аларның диннәренә, милләтләренә карамастан, күп балалы һәм аз керемле гаиләләргә, ятимнәргә, караучысыз калган ялгыз кешеләргә, акыл үсешендә тайпылышлары булган балаларга һәм социаль оешмаларга 25 тоннадан артык корбан ите тапшырды. Безнең хезмәткәрләр ел сайын Корбан гаете җитәргә берничә атна калгач шалтыратып исемлекләр төзи башлый. Һәм инде заказлар арткан сайын, ягъни безнең аша чалынган ит күләме арткан сайын, без инде ул исемлекне дә үстерә барабыз. Моннан тыш, кайдадыр ишетеп, белеп, беренче тапкыр безгә шалтыратучылар да шактый. Былтырда мен аны ишеткәнем, бер таныш хатын телефонын биргәнем, мен шалтыраттым, әлхәмдүлилләх, былтыр ит бирделәр. Быел инде тагын шалтыраттылар да, урынын әйттеләр ит бирәсе җирне. Менә мин килдем инде. Казанда торучыларга исеменнән Зәкат фондына һәм хәйрия кешеләр хәйр биргән кешеләренә, итләрне биргән кешеләренә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Аллаһ Тәгалә аларга исәнлек, саулык бирсен, көтмәгән, уйламаган җирдән хәләл маллар, бәрәкәтле ризыклар бирсен. Үзебез өчен шундый бер тәртип куйдык. Бер сарыкны 5кә бүлеп, якынча иң бәләкәй сарыкны да 15 килодан чыкса да ул бер гаиләгә 3 кило ит теләгә. Туры килә. Безнең фонд аша Корбанлыкка заказ биргән очракта инде безнең шартыбыз бар. Барлык итне дә мохтаҗларга таратабыз дигән. Чөнки бу безнең төп эшебез. Без мәчләрдән аермалы буларак эштән берен алыгыз дип, яисә тулысын алыгыз да күпмедер эшен калдырасыз, кисә калдырыгыз дип алай итеп әйтмибез. Фонд сатып алудан мохтаҗларга илтеп бирүгә кадәр барлык оештыру мәсьәләләрен тулысы белән үз өстенә алды. Ярдәмгә мохтаҗ кешегә бер елмаю да зур бүләк. Зәкат хәйрия фонды бәйрәмнәрдә генә түгел, даими рәвештә Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен ихлас күңелдән ярдәмен күрсәтеп тора. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.